أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Соңгы вакытларда шундый бер күренешкә тап булабыз. Кешеләр көтүләре белән акча алалар бурычка. Банктанмы, туганнарыннан, дусларыннанмы. Әлбәттә, моның аңлатмалары бик күп. Рухи түбәнчелек белән шушыннан башлап, әйтик, әйбер алырга акча җитмәүгә кадәр. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы бурычка акча алу ярыймы гомумән алганда? Я булмаса, кредит алу әйберме? Менә шулар турында сөйләшеп китсәк иде. Белгәнебезчә, ислам дине кредит алуга яки бирүгә каршы. Чөнки процентка акча алу яки процентка акча бирү алар икесе дә шундый ук гынах булып санала. Димәк, мондый алган акча ул үзе үк инде харам булып санала. Ярый. Димәк, бу усулы харам ди. Әйтик, хәзер бурычка алу, дустыңнан, туганыңнан ярыймы соң? Имам Газали әйтә, үзеңгә асыл хаҗәтләреңнән кала башка әйберләргә бурычка акча алу ул ахмаклык ди. Асыл хаҗәтләр нинди булырга мөмкин? Ашарга шәргә ризык, киргә кием һәм торырга урын. Менә шушы асыл хаҗәтләр, аннан каласы юк. Торырга урынга килгән вакытта, мәсәлән, син снимать итәргә мөмкинсең. Сатып аларга тигеп мәҗбүри түгел, чөнки әгәр дә син сатып ала башласаң, син гомерлек бурычка батырга мөмкинсең. Шуңа күрә дә менә бу асыл хаҗәтләргә керә. Асыл хаҗәтләргә керә гаиләңне туендыру. Үзеңгә кәфенлек алу. Я булмаса, берәр кешегә кәфенлек алу. Бу да асыл хаҗәтләргә керә. Мондый бурычны түләүне Аллаһ Тәгалә әйтә, мин үз өстемә алам ди. Калган бурычлар, игътибар итегез, ул инде ахмаклык һәм мондый бурычны түләргә Аллаһ Тәгалә ярдәм итми. Машинада йөреп торасың, тагын да кыйбатлырак машина кирәк, арасында кредит аласың яки бурычка кыйбатлырак машина аласың. Ахмаклык. Син бит моны үзеңгә ала алмыйсың икән җыеп, димәк, нәрсәгә аны бурычка алырга, ул бурычны бит түлисе бар. Я булмаса, барасың, хачакта гаҗәп, студентларның кулларында күрергә туры килә, мәсәлән, айфоннар, айпадлар. Аларның бәяләре әз түгел. Аларның стипендиялары юк, әти-әниләре аларга түләп укыта, акчалары юк, ләкин кредитка яки рассрочкага шушы әйберләрне алганнар. Ахмаклык. Ни гаҗәп ахмаклык. Шуңа күрә дә, әгәр дә без урамга карасак, безнең яныбызда бөтен кеше бай төсле тоела. Ләкин алар бөтенесе бурычта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бурыч ул ди бу дөньяда түбәнчелек һәм йокысыз төн ди. Бурыч ул түбәнчелек ди. Әгәр дә син зур машинага менеп утыргансың икән бурычка алып аны, син крутой түгел. Син үзеңне түбәнсеткәнсең. Кемгәдер үзеңне кыллыкка саткансың дигән сүз. Менә нинди гаҗәп бәга бар аны, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр дә син бер кемгә дә акча тиеш түгел икәнсең, ләкин йөрисең икән гади бер Жигулида яки автобуста, тамагың туйганчы хәләл ризык ашый аласың икән, менә син дәрәҗәле кеше. Чөнки бер кемдә икенче көнне килеп синең иеңгә тибеп кирмиләр акча сорап. Синең шалтыратмыйлар борчып. Һәм син курыкмыйсың, эшемне югалтсам нишләрмен икән дип. Рәхәтләнеп яшисең. Менә мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине безгә шушы иреклекне тәэмин итә. Бурычсыз булу ирекле дигән сүз. Ирек бит бу дөньяда ул иң кыйммәтле әйберләрнең берседер, мәгаин. Бай түгел, ирекле булу бәлки мөһимдер. Я булмаса, зур-зур йортларда яшәү түгел, шушы йортка бәйле булмау бәлки бәхеттер. Менә мөхтәрәм кардәшләр, аның хикмәте ничек тирәндә ята. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, статистика буенча игътибар итсәк, Россиядә 80% кешеләр кредитта бурычта утыралар. 80% кеше үзенең киләчәге турында нишләрмен икән дип борчылып яши, кайгыра. Инде хәзер сез әйтерсез, алайса торырга урынны каян алырга? Калган әйберләргә ничек акча җиткезергә? Җитә, мөхтәрәм кардәшләр. Бары тик сабырлык кирәк. Акчаңны җыйсаң, сабыр итсәң, һәм дә инде бәрәкәтен аңласаң, хәләл юл белән яшәсәң, була, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә бирә. Бары тик
үз вакыты җиткәнне көтеп кенә торырга кирәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.